Без үзебезнең группа белән менә шушында Балтач мәдрәсәдә укучы шәкертләр белән мәчетләргә йөрергә экскурсиягә бик сөенешеп, сөенеп, шатланып шушында килдем шушы Ярдәм мәчетенә. Мин бик ничектер тәэсирләндем. Моннан да артык менә була алмый. Шушындый мондагы укучы шәкертләр, күрмәүчеләр Коръән ятлыйлар, ә без Күз күреп, хәрәкәтләнеп торучылар да Коръән укырга иренәбез. Бүтән әйтер сүзем юк. Исән-сау шушы юлда исәнлектә бараек, безгә Аллаһы Тәгалә үзенең юлын ачып торыр. Сәламәтлек тә биреп торыр, Алла бирса, ризыгын да биреп торыр. Менә бүгенге эшләрдән Аллаһы Тәгалә үзе йөртә. Автобуслар йөртә, ашаулар бирә, сезнең белән очраштыра. Әнә шул Кешеләргә именно ярдәм итәргә кирәк, мохтаҗ шушы интеккән кешеләргә.